Жаңалыклар чыгарылышы өз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина. Хайырлы кич. Элеватор тауындагы күпер түзүклөндүрүүнү сырый шаһардашлар зары боюнча орынга Лейсан Ханова чыкты. Юлга асфальт салынган, маллар үчүн яңа утарлар ясалган. Сидоровка бестесиндеги Курбан чалуу майданчыгынын әзерлиги не дәрежеде? Римма Ахметова белишти. Ключ театры яңа ижад сезонын яңа бинада аша әзерлек эшләре ничек алып барыла, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Күпер аша йөрү катлаулы һәм куркыныч. Элеватор тауында яшәүчеләр шундый зар белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итте. Күпер шәһәрнең иске өлеше белән бистәне тоташтыра. Аның аша көн саен кешеләр Зәп бистәсенә чыга. Элеватор тауында 2000-нән артык кеше яши, аларның 300-ләбе балалар. Бистәдә бакча да, мәктәп тә юк. Зәп бистәсендә урнашкан мәгариф учреждениеләренә дә күпләр күпер аша чыга. Шул ук вакытта кешеләр иске күпердән йөрүне дә дәвам итә. Тик ул шактый җимерек хәлдә. Урындагы проблемалар турында тулырак хәбәрчебез Лейсан Ханова. Ободраны вот эти резины. Нибары 6 ел элек төзелгән күпер бүген менә шундый хәлдә. Урыны белән резин пластиналар юк, күпер читендәге асфальт җимерелгән, баскычлар ватык. Менә хәзер уку вакыты җитәйме? Бүтән балалар шушында детсадлар сентябрьдән инде күбесе отпускадан чыга җөртә. Безнең хәзер нык без борчылабыз бүтән шушы тау яшәүчеләре белән шушы таудан ничек балалар җөртербез дип. Бик куркыныч. Күпер 128 метр озынлыкта, 5 метр йорт биеклегендә. Култыксалар тәбәнәк итеп ясалган, балалар өчен куркыныч ди элеватор тауында яшәүчеләр. Пандусны да бер яклап кына куюлары белән риза түгелләр. Лифт бар, ләкин ул күпер ачылган вакыттан бирле эшләми. Пожилым людям очень сложно. Надо придумать какой-нибудь подъемник. Основная часть населения на элеваторной горе — это пенсионеры. Хәзер алар менә балачага бит инде ул. Үрдәкләр карыйм дип үрнеп карыйлар. Анда шундый зур интервал. Менә мондан төшеп китәргә мөмкин бит алар запросто. Пандуслар да кирәк, и менә бу поручни надо доделать. Бүгенге көндә элеватор тауында 2000-нән артык кеше яши. Күпләр иске күпер аша йөрүне дәвам итә. Алай якынрак урап йөрисе түгел ди шәһәрдәшләр. Тик ул җимерек хәлдә. Аның аша чыгу тормыш өчен куркыныч булырга мөмкин. Элеватор тауында яшәүчеләр иске күперне капиталь төзекләндерүне, яңасын тиешле таләпләргә туры китерүне сорый. Комсомол районында әйтүләренчә, бу сорау буенча алар хатны шәһәр башкарма комитетына юллаган. Лейсан Ханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Әгәр сезнең нидә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегезгә килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кире проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Баланы укытканда ана капиталы булыша. Чаллыда әлеге мөмкинлектән барлыгы 1200-дән артык гаилә файдаланган. Әтәниләр 42 миллион сумлык чыгымнарны нәкъ менә әлеге сертификат ярдәмендә каплаган. Исегезгә төшерәм, ана капиталын баланы урта яки югары уку йортларында укыту өчен дә тотарга була. Моның өчен бары тик пенсия фондында күп функцияле үзәкләрдә гариза язу сорала. Ана капиталы белән беренче генә түгел, икенче тапкыр югары белем алу чыгымнарын да капларга мөмкин. Шулай ук аны баланың тулай торакта яшәү өчен дә тотарга була. Шәһәрдәшләр яңа туган кызчыкларына яңа исем бирде. Кама балалар медицина үзәгендә быел 4500-нче булып туган балага Юмалина дип исем кушканнар. Шәйхетдиновлар гаиләсендә исемне сайлаганда үзләренең исемнәреннән беренче хәрефләрне кулланганнар. Яшәнинең исеме Юлия, әтисенеке Марат. Шәһәр Курбан бәйрәменә әзерләнә. Курбан чалу елдагыча Сидоровка бистәсендәге элеккеге ит комбинаты территориясендә оештырыла. Бу көннәрдә анда соңгы әзерлек эшләре бара. Курбан чалу мәйданчыгын әзерләүдә барлык тиешле хезмәтләр катнаша. Йола барлык шартларга туры китерелеп дөрес уздырылачак дип белдерә мөхтәсибәт вәкилләре. Моның шулай буласын бүген безнең хәбәрчеләр дә күреп кайтты. Курбан чалу мәйданчыгында иртәдән кичкә кадәр эш кайный. Быел биредә асфальт салганнар, яңа биналар ясалган. Хәзер җыештыралар, утарлар коралар. Быелның төп яңалыгы мал чалу территориясенә транспортны кертмәячәкләр. Терлекләрне махсус утарларга урнаштырырга телиләр. Андыйлар барлыгы 72. Менә бусы 300 баш малга исәпләнгән. Утарда булгач малны сайлап алу җиңелрәк булачак. Узган ел монда 2000 баш сарык сатылган. Быел сәүдә өчен мәйданчыктан өстәрәк яңа урыннарда бирелә.
Әлі запаста біздің орындарымыз бар дегенде көйірға да була. Біз аны бөліп қойдық, журналда тіркейбіз, кім келе, аның енді есімен, неше баш білен келерге жиыналар, соларын біз аны етеміз. Шылайық біздің енді су орындары қазірлеген, бүтін нәрсе біз қазірлі. Сарық бәйелері 5 меңнен 10 мың сумға қадар булачак. Бәяне һәр сатучы үзе куя. Суйып эшкәртеп биргән өчен 400 сум түләргә кирәк була. Монысы мөхтәсибәт карары. Корбанлыкны якын тирә районнарның барысыннан да алып килергә тиешләр. Дилүс Сафиуллин Минзәлә районыннан. Урынны 2 атналык ук алып куйган. Һәр җылны сарык алып киләбез, үзебез төрәбез. 30 баш алып килергә ала берсә. Менә шуңа утарлар тотып куябыз алдан. Корбан чалу мәйданчыгына кергәнче барлык сарыкларга ветеринарий тикшерү уздырылачак. Ауру, зәгыйф маллар сатуга кертелми. Корбан чалу 21 августтан 23 августка кадәр 3 көн дәвамында оештырыла. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Ключ театры яңа сезоны яңа бинада ошарға әзерләнә. Труппа якын арада Нур яшьләр үзәгенә күченә. Әлеге бинада капиталь төзекләндерү бара. Театрга аерым керү урыны булган як бирелгән. Биредә актерларның, режиссерның үз бүлмәсе, реквизитлар, гардероб өчен аерым кабинетлар һәм әлбәттә зур сәхнә булачак. Тулырак киләсе сюжетта. Ключ театры берничә ел Ярчалы дәүләт педагогия университетының тулай торак бинасында эшләде. Хәзер театрга зуррак бина бирелде. Нур яшьләр үзәгендә әлегә капиталь ремонт бара. Аны август азагына кадәр тәмамларга тиешләр. Аннары труппа бүлмәләрне үзләренә яраклаштыру белән шөгыльләнәчәк. Надо будет оборудовать именно свет, повесить, потому что здесь же не предусмотрены штакеты, штанкетная система, и надо будет все самим делать. И пол тоже не предусмотрен, он сейчас пока мраморный, он должен быть деревянный для процесса обучения. Бинада ремонт бару актерлар өчен яңа спектакльләргә әзерләнергә киртә түгел, репетициялар күршедә урнашкан метро платформасында уза. Премьера ожидается 22 сентября. Мы ставим спектакль «Человек из Подольска». Уже вот наш долгожданный спектакль. Готовили мы его лето. Это будет спектакль о современной жизни, о проблеме человека, то есть в обыденности, в его жизни. Яңа бина, яңа мөмкинлекләр. Хәзер театр кеше группага актерлар җыя. Режиссерлар балалар катнашында спектакльләр куя башларга тели. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Иң яхшы сакчы шәһәр бәйгесенең җиңүчеләре Мәскәүдән һәм Беларусь Республикасыннан кайтты. Очрашу шәһәр балалар һәм яшьләр иҗаты сараеның хәрби дан музеенда үтте. Экскурсиядә барлыгы 35 мәктәп баласы катнашкан. Беренче пост каравыл хезмәтенең сакчылары кылган сәяхәт турында сөйләде һәм хис тойгылары белән уртаклашты. Мәскәүгә барган укучылар билгесез солдат кабере янында хәтер вахтасында катнашып кайтты. Конкурс 2009 елдан бирле үтә. Конкурстан бүгенге көнгә санасак 180 бала үтте шәһәр буенча. Бу балалар аннан соң посттан үткәннән соң военный специалистлар үзләренә сайлап алалар. Ансыдагын яхшы нәтиҗә дип әйтергә кирәк. Эшнең үзләрен яшь патриотлар итеп саный башлыйлар. Иртәгә Габдулла Тукай исемдәге яр буенда чираттагы зарядка оештырылачак. 7 сәгать 30 минутта чараны инструктор Дина Некратова үткәрәчәк. Ул инде 4 август көнне беренче зарядканы оештырган иде. Искәртеп узарга кирәк, Дина Некратова армлифтинг ятып штанга күтәрү буенча спорт мастерлыгына кандидат һәм күп кенә спорт ярышлары җиңүчесе. Зарядкада катнашучыларга үзләре белән берни дә алып киләсе түгел, бары тик уңайлы спорт киеме генә таләп ителә. Катнашу бушлай, тренировкалар 50-60 минут тирәсе булачак. Бу сезгә ишкерәсенең мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исән мин булыгыз. В Адреналин взрослые карты по цене детских и семейные абонементы по суперценам. Лови момент последних летних цен. Звони 780 799. 18 августа обувная фабрика город Киров принимает обувь ремонт в торговом центре «Арзан».